Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Шәһәр төзекләнә, матурлана. Быел безнең ишек алды программасы буенча Әлмәттә 36 территория ремонтланачак. 5 кеше хәлак булган һәм 13 кеше зыян күргән. Лениногорск районында узган елда шундый 6 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Бураннар кабат әйләнеп кайтты. Юлчылар нинди авырлыклар белән очраша һәм әлмәтлеләр аларның эшләреннән канәгатьме? Хәрбиләр өчен 200-дән артык пар оекбашлар һәм башмаклар җибәргән. Сюжетыбызның герое Баулыдан Валентина Тенебаева. Ул хәрбиләр өчен җылы әйберләр бәйли. Хезмәттәшләребез Баулы информ журналистлары хатын-кызга кул эшләре өчен җепләр тапшырдылар. Пенсионер ханым журналистлар бүләгенә бик шатланды, чөнки җепләре инде бетеп килә. Кул эшләре остасы сүзләренчә, бу 6 җеп йомгагыннан ул 40-нчы размердан алып 44-нче размерга кадәр 13 пар оек баш бәйләячәк. Валентина Тенебаева бәйләү өчен көн саен вакыт таба, чөнки ул ир-егетләребезгә кышкы салкыннарда оек башларының бик тә кирәклеген белә. Сейчас я начала еще одну пару носков вязать. Первым делом нужно эти мотки распустить. Вот смотать в моточке. Сюжетыбыз герое оек башларны киергә уңайлырак булсын өчен җылы, әмма бик калын булмаган җипләрдән бәйли. Ул материалларны үзе сатып ала. Гыйнвар ахырында Валентина Ивановна чираттагы җылы әйберләр партиясын алгы сызыкка тапшырырга планлаштыра. Быел Әлмәттә 36 территория ремонтланачак. Безнең ишек алды республика программасы буенча Әлмәттә 2024 елда 36 йорт төзекләндереләчәк. Бу хакта район башлыгы Тимур Нагуманов туры эфир вакытында хәбәр итте. Юл япмаларын алыштыру, яңа балалар майданчыклары, спорт комплекслары һәм эскәмияләр урнаштырылачак. Планы работ уже сверстаны, встречи с населением, с жителями этих дворов прошли. Как только начнется строительный сезон, работа начнется, подрядчики сейчас уже начнут подготовку материалов и окончательно финализируют свои планы по производству работ. Әлмәт районында безнең ишек алды программасы инде 4-нче ел гамәлдә. Аның ярдәмендә ремонт эшләре бара һәм бүгенге көндә 264 йорт төзекләндерелгән. Каршы як полосага чыгу куркыныч маневр, ә юлның кайбер участокларында ул бөтенләй тыелган. Лениногорск районында узган елда шундый 6 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Аларда 5 кеше хәлак була һәм 13 кеше зыян күрә. Дәүләт автоинспекторлары шәһәр һәм район юлларында махсус рейдлар үткәрә. Алар каршы як полосага чыгу белән бәйле хукук бузуларны ачыклауга һәм кисәтүгә юнәлдерелгән. Еш кына машина йөртүчеләр бу кагыйдәне шәһәрдән читтә сонга сукмыйлар. Кайвакыт шоферлар каршы якка чыкканнан соң үз полосасына кире кайтырга өлгерми, яки юл кырыена чыга, яисә каршы килгән транспорт белән бәрелешә. Выезд на встречную полосу движения предусмотрена административная ответственность по статье 12.15, часть 4, что предусматривает штраф административный в размере 5000 рублей, либо лишение права управления до 6 месяцев. В случае повторного совершения данного правонарушения водитель будет привлечен к статье 12.15, часть 5, где уже судом будет лишен на 12 месяцев лишения права управления. Өченче тапкыр җинаять җаваплылыгы башлана. Суд зур күләмдә штраф, мәҗбүри эшләр яки 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү рәвешендә җәза билгели ала. Әлмәт урамнарын кабат кар каплый. Аның нәтиҗәләрен бетерү өчен шәһәрнең автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе эшлиләр. Һәр 12 сәгать саен бер-берсен алыштырып торалар. Башта зур тарифлы киң урамнарны, аннары тар урамнарны чистарталар. Юлчылар нинди авырлыклар белән очраша һәм шәһәр халкы аларның эшләреннән канәгатьме? Алдагы сюжетта. Нереально, когда вот такой снегопад, за полдня, даже за день убрать весь снег. Әлмәтне кабат буран каплады. Аның нәтиҗәләре белән хәзер шәһәрнең автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре көрәшә. Башта Ленин һәм Шевченко кебек зур трафиклы урамнарны чистарталар, аннары тарларына күчәләр. Юл буенда калдырылган машиналар юлчыларга карны чистартырга комаучаулый, ә кайбер участокларга шул ук сәбәп аркасында алар керә дә алмыйлар. Кайбер машина йөртүчеләр юл бирергә һәм автомобильләрен башка җиргә куярга ашыкмыйлар.
даже проехать не могу. Барлык машина йөртүчеләр дә юлчыларның эшеннән канәгать түгел. Ездить невозможно. Можно в любой момент застрять просто, или твой день будет так, что ты будешь копать машину и все. Урамда техниканы күрүчеләр һәм кар чистартучыларга дәгъвалары булмаган кешеләр дә бар. Видела, конечно, видела, на Ленина убираются. Вот наверху, на Шевченко тоже. Тоже неплохо там. Әлмәт урамнарын кардан чистарту өчен көн сайын 27-30 берәмлек техника җәлеп ителә. Минем гаиләм, минем байлыгым проекты районның иң иҗади гаиләләрен берләштерде. Музей залында традицион халык кәсепләрен саклаучылар һәм заманча юнәлешләрне яратучылар җыелды. Үзең белән алып була торган йорт, лазер белән агачтан гравюра һәм милли техникада күн әйберләре. Бу экспонатларны күргәзмәдә күрергә мөмкин иде. 2024 ел Россиядә гаилә елы һәм Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы. Туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре юнәлешләрне берләштерергә карар итәләр. В наших музеях, филиалах будет проводиться. Безнең музейда һәм аның филиалларында гаилә елы кысаларында акциялар һәм проектлар үткәреләчәк, күргәзмәләр, мастер-класслар, түгәрәк өстәлләр. Шуны да билгеләп үтәсем килә, барлык чаралар да Әлмәт туган якны өйрәнү музееның 30 еллыгына багышланачак. К 30-летнему юбилею нашего музея, Альметьевского краеведческого музея. Гомуми эшкә тагын бер җәмәгать активистлары кушылды. Татар гаиләсе фондының Әлмәт бүлеге районның барлык кызыклы гаиләләрен җыю белән шөгыльләнә. Минем гаиләм, минем байлыгым проекты ел дәвамында 4 майданчыкта 100 гаиләне колачларга тиеш. Татарстанда күп функциялы үзәкләр арасында республика бәйгесенә йомгак ясалды. Урта шәһәрләрнең иң яхшы үзәге номинациясендә Зәй филиалы лидер булды. Иң яхшысын сайлау җиңел булмады. Һәр номинациядә 20-гә кадәр бәяләү критерийлары. Мөрәҗәгать итүчеләр саны, шикаятьләр, рәхмәт сүзләре, хезмәт күрсәтү тизлеге һәм лидерлык сыйфатлары. Булар барысы да исәпкә алынды. Шулай ук иң яхшы җитәкче, иң яхшы белгеч, иң яхшы проект һәм башка номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнде. Түбән Мактаманың беренче мәктәбе активистлары «Без җимлек ясыйбыз» акциясын үткәрделәр. Инициативаны беренчеләр хәрәкәтенең беренчел бүлеге сафларыннан волонтерлар белдерә. Әлеге акцияга Россия бөркетләре рәтендә булган башлангыч сыйныф укучылары да кушыла. Икенче сыйныф укучылары иске картон тартмалардан һәм пластик шешәләрдән кошлар өчен җимлек ясаганнар. Аннары урамга чыгып, аларны мәктәп янындагы чыршыларга урнаштырганнар. Движение! Будь первым! 200-дән артык әлмәтле йөзү буенча ГТО нормативларын тапшырды. Чара беренчеләр хәрәкәте белән берлектә оештырылды. Оештыручылар яшьләренә карамастан һәркем уза алырдай дистанция сайлаганнар. Бу ярышлар аша үткән кеше нормативларны тулысынча тапшыруга юллама ала. Катнашучылар арасында балалар да, өлкәннәр дә бар иде. Категориялар 7 яшьтән алып 70 яшькә кадәр. Аларның һәрберсе катнашу турында таныклык һәм киләсе этапка чакыру алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.